Начальник смены цеха СТП «Нургалин» возгорание на пожарном полигоне кабельной секции. Зейгресында ирекле янгын сөндүрүү дружиналары командалары арасында ярышлар бара. 5 кишиден турган 9 команда бәйгенең 6 этабында җитезлектә һәм осталыкта көч сынаша. Станция полигонында мондый төр ярышлар үткәрү өчен барысы да каралган, тиешенчә җиһазландырылган. Җитәкчелек тә бәйгене елдан-ел үзенчәлекле итү өчен тырыша. В электроэнергетике нормативными документами определен порядок работы с персоналом, который включает в себя проведение инструктажей, подготовку и проверку знаний, стажировку, дублирование, обходы, в том числе и такие мероприятия, как данное мероприятие, оно относится к противоаварийным и противопожарным тренировкам. 6 этапта һәр команда өчен эстафета формасында барды. Һәр этапны аерым катнашучы узарга тиеш. Билгеле бер араны йөгереп килеп, янгын чыгуны телефон аша хәбәр итү, тиз арада янгын сөндерү өчен махсус кием кию бәяләнде. Чираттагы этаплар тиешле ераклыктан шлангтагы басым астындагы суны тишек аша савытка тутыру, ут сөндергеч кулланып ачык урында янгын сөндерү булды. Бәйгене беренче медицина ярдәме күрсәтү өлеше йомгаклады. Билгеле бу бәйгеләрнең һәр кайсы күпме вакытта башкарып чыгуга бәйле иде. Станциянең беренче Казан турбина цехы командасы ныклы әзерлек белән килгән, сынатмаска исәпләре. Малайлар оперативно эшләр, пенсионеры подготовлены булалар, подтянутылар и уже любой вакытна бөтен ликвидациягә әзер булалар. Бөтен пожар буенча да, несчастный случай буенча да, производствода. Төрле вакытлар була. Иң яхшы вакыт күрсәтеп, станциянең химия цехы командасы беренче урынны яулады. Адилә Бирханова, Денис Ипатов, Зей хәбәрләре.